кайта калса, сез ясатыр идегезме? Юк әле. Әлфия Барамбаеваның коронавируска каршы уйлап табылган прививкага үз карашы әлегә ышанып бетми. Мин вакцина ясатырга җыенмыйм. Башта башкалары ясатсын, аны карарбыз. Аның кебек уйлаучылар без сораштырганнар арасында шактый булып чыкты. Нет, я не хочу. Я только родила. Әле кадатмас идем, бәби алып кайттым гына, тернәкленәсем бар. Әмма ковидка каршы вакцинаны 4 күз белән көтүчеләр дә җитәрлек. Узган атнада гына сынау буларак файдаланыла башлаган Эпивак коронаны кадатырга чират җыелган иде. Анысы әле сыналса, бу атнада кайтачак спутник инде тикшерү узган. Бу атнада беренче партия 1000 доз килә. Һәм без шундук башлыйбыз вакцинацияны медработникларга. Барысы тиеш килергә 31 декабрьгә хәтер 3700 вакцина. Әлегә сүз теләгән һәр кешегә коронавируска каршы прививка ясау турында бармый. Вакцинаның беренче дозаларын бары тик айрым белгечләргә генә кадыячаклар. Иң беренче чиратта бу медицина хезмәткәрләре, укытучылар, социаль хезмәт күрсәтүчеләр. Республикада коронавирус белән бәйле хәл катлаулы, әмма тотрыклы дип санала. Һәр хәлдә яңа йыгышлы авырулар хастаханәсе ковидлылар өчен генә түгел, башка чире булучылар өчен дә эшли. Россия сәламәтлек саклау министрлыгы киңәш иткән чикләүләрне дә кертергә җыенмыйлар. Исегезгә төшерәбез, коронавирус таралмасын өчен федераль министрлык башка төбәкләргә чыгуны тыярга тәкъдим иткән иде. Все те мероприятия, которые проводились в начале пандемии. Пандемия әле башланып кына киткән чорда барлык чикләүләр дә, башка куркынычсызлык чаралары да үзен аклады. Шул исәптән чит төбәкләргә чыгуны тыю да. Әмма бүген алай ук кирәк дип санамыйбыз. Демәк, әлегә зур шәһәрләр янына блокпост кую һәм чикләүләр кертү турындагы мәсьәлә Татарстанга кагылмый. Рания Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттөреп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.